Җомга көнеге Сабан укыннары телевидениесе белән күңелле дәвам итсен дигән изге теләктә җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Безгә килгән хатлар белән танышабыз. Теләчедә яшәүче Рафис Рәшит улы Яхинга 50 яшь. Туганыбыз Олышыңар авылында туып үсә. Авыл хуҗалыгы югары уку йортын тамамлаганнан соң Теләче районы җир ресурслары реформалары комитетында тәүге хезмәт юлын башлый. Ырлыкчылык инспекциясы җитәкчесе, уңыш күмәк хуҗалыгы рәисе була. Ә инде бүгенге көндә игенче җәмгыятен җитәкли. Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән исемне лаеклы йөртә. Тормыш иптәше Фәнзия белән балалар үстереп, матур гомер юлы узалар. Кадерле энебез, гади, сабыр, олы җанлы да син. Кылганнарың бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәрбер көнең. Бәхетләрең булсын гомерлек. Тырыш синең оста кулларың. Матур эзле үткән юлларың. Барча туганнарга, якыннарга һәр чак изге булды уйларың. Сәламәтлек ташламасын сине. Һәрбер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Кадерлебез, сине юбилеең белән котлап, иң беренче нык сәламәтлек телибез. Сәламәт булсаң бар да була. Тормышың да гел алга бара, эшең дә гөрләп тора. Тормышны яратып, кадерле ир, яраткан әти булып, туганнарыңның һәр вакыт хөрмәтен тоеп, хөрмәт итеп, муллыкта, тынычлыкта яшәргә насыйп булсын сиңа. Фәнзия белән тигезлектә, бер-берегезнең кадерен белеп, балаларыгызның игелеген күреп, һәр туган таңга сөенеп, тынычлыкта яшәсәгез иде. Ярдәмчел һәм шәфкатьле булганың өчен без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Изгелекләр уны белән кайтсын, җавап булып кылган эшеңә. Борчу хәсрәт сине урап үтсен, кермәсеннәр хәтта төшеңә. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар бергәләшеп гомер итәргә. Тормыш гүзәл, яшәү бәхет. Белсәң генә кадерен, югалтма бәхет шатлыкның сиңа килгән кадерен. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу, хәсрәт күрмә, киләчәгең торсын нурланып. Иң изге теләкләр белән Олышыңар авылында яшәүче абыең Расих белән Әнисә апайың гаиләсе. Бу теләкләргә барлык яхиннарда кушыла диеп тәмамланды котлау хаты. Теләчедә гомер итүче Рафис Рәшит улы Яхинны 50 яшьлек гомер бәйрәме белән без дә котлыйбыз. Якыннарыгызның һәр теләге тормышка ашып, алар белән бергә-бергә бәхетле булып, тигезлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын сезгә. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән, сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрең шул, әллә каян күренмә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми
Җырлы бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Байлар сабасында яшәүче Мәксүд Мансур улы Зияддиновка 70 яшь. Кадерле әтиебез, сине чын күңелдән олы юбилейың белән котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, көтелмәгән шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Алдагы көннәреңдә дә бүгенгедәй бик тә якын, бик тә кирәкле булып, безнең кадер-хөрмәтне күреп яшәргә язсын сиңа. Без бәхетле әти син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 70 яшың тулганда. Гомерләрең озын булсын әти. Саулык белән 1000 яшә. Киңәшләрең биреп, сөендереп, безнең белән бул, гел, янәшә. Иң изге теләкләр белән кызларың Гөлназ, Алсу, киявең Рәнис, оныкларың Флорид, Әмирә, Мәрьям, Зифа диеп тәмамланды котлау хаты. Байлар сабасында яшәүче юбилярыбыз Мәксүд Мансур улы Зияддиновны 70 яшьлек туган көне белән без дә котлыйбыз. Мәңге балаларыгыз янәшәсендә бәхетле булып, исәнлегегез белән аларны сөендереп, төп йортта каршы алып, озатып, бәхетле булып яшәргә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Безнең киләсе котлау хатыбыз Идрис Вахитов исеменә адресланган.
25 март көнне әтиебез Вахитов Идрис Вахит улының гомер бәйрәме 70 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 70 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа бик күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әнибез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканыгыз, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Син, әти, безнең өчен һәр чак олы җанлы, яшәү өлгебез, киңәшчебез, ышанычыбыз. Син тормыш авырлыкларына җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакыт ялгымлы, йомшак күңеле генә булып калмыйча, кирәк чакта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезнең җылысын әни белән суытмый саклап килүегез өчен зур рәхмәт сезгә. Алга таба да һәр вакыт өебез ямьле, ризыклы булса иде. Киләчәктә дә әниебез белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта без буаларыгызның игелеген күреп яшәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсен. Күпме генә бәхет теләсәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә изгелекләр эшләмәдең кешеләргә гомер буена. Шуңа сине бар да яраталар, дус-ишләрең йөри кергәләп, сәламәтлек, бәхет, шатлык белән яшигәле әтей бергәләп. Сиңа һич тә җиңел булмагандыр. Үтүләре тормыш юлларын, озын гомер, саулык, тыныч картлык тели сиңа ул һәм кызларың. Котлы булсын, әтей, туган көнең. Без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең, шатлык өсти безнең йөрәккә. Иң изге теләкләр белән әниебез Гөлнур, балаларың Гөлназ, Азат, Динә, киленең Энҗе, кияүләрең Нәүбәт, Ришат, оныкларың Алия, Зәринә, Язилә, Дания, Әмир. Әлеге котлауларга кода-кодагыйларның барлык туганнарда кушыла диеп тамамланды котлау хаты. 70 яшьлек юбилейын каршылаучы туган көниясе Идрис Вахитовны ихлас күңелдән без дә котлыйк әле. Балаларыгыз, кода-кодагыларыгыз, якыннарыгыз язган шушы матур котлау теләкләре барысы да чынга ашсын. Алар янәшәсендә аларны бәхетле итеп, бергә-бергә күңелле гомер итәргә насыйп булсын сезгә. Саулык, сәламәтлек, озын гомерләр телибез. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә
күршерге насип булсын. Әтияни қаршы ала матур қапқа төбінде, күңелләре бесейені алар исәнлігіне. Әтиемнің қапқалары гүл шулай ашықтырсын, әлі тағы ұзақ еллар күршерге насип булсын. Әтиемнің қапқалары гүл шулай ашықтырсын, әлі тағы ұзақ еллар күршерге насип булсын. Әлі тағы ұзақ еллар күршерге насип булсын. Күршерге насип булсын. Бүгінгі жырлы бүләк тапшыруы ақырына якынлашты. Біз сездән алга табада якыннарыгыз исеменә менә шундый жылы теләкле, матур котлау хатлары көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк.